Көннәр кыскарды, кырлар буш калды, урамнарда яфрак бураны. Кыска гына вакыт аралыгында кайбер районнарда яшәүчеләр кар күрергә дә өлгерде. Әнә шулай эссе җәйдән кисәк кенә кара көзгә дә килеп кердек. Эфирда туган җир тапшыруы. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгенге чыгарылышта. Табыннарыбыз мул икән, без аларга рәхмәтле. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Республикадагы терлекләрне идентификацияләү тәмам. Авыл кешесе бу яңалыкны ничек кабул иткән? Кышлау авылыннан безнең репортаж. Мәчет ишек алдына утыртылган каланчаны ничек кире алдырырга? Калмия авылы халкының моңзарын без дә тыңлап кайттык. Йөзем агачын ничек итеп кышка әзерләргә? Ринат Галимҗанов гади генә ысул тәкъдим итә. 300 миллион 700 мең тонна ашлык, 1 миллион 500 мең тонна шикәр чигендере, 790 мең тонна бәрәңге һәм 250 мең тонна яшелчә җыеп алып, каршылый быел аграр тармак хезмәтчәннәре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен. Игенчелектә иң алдынгы районнар дип Тәтеш, Чүпрәле, Кукмара, Камытамагы районнары танылды. Терлекчелекнең дә эш күрсәткечләре үрнәк булырлык. Бу атнада авыл хуҗалыгында хезмәт куйган алдынгыларны тантаналы төстә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов кабул итте һәм изге теләкләрен җиткерде. Хәерле көннәр барыгызга, исәнмесез, кадерле дуслар. Сезне чын күңелдән һөнәри бәйрәмегез, авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне белән котлыйм. Бу туган җирен ихлас яратучы, үз эшенә бирелгән хезмәт сөюче кешеләр бәйрәме. Сезне зур бәйрәм белән. Без дә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен һөнәри бәйрәмнәре белән ихлас котлыйбыз. Сез илебезнең азык-төлек куркынычсызлыгы өчен күп көч куясыз. Хезмәтегез өчен рәхмәт, исәнлек, саулык үзегезгә. 196 мең баш сыер, 133 меңнән артык сарык, 8 мең баш ат һәм 4 мең ярым дуңгыз. Быел шул кадәр малга идентификация номерлары беркеткәннәр. Ветеринария идарәсе мәгълүматы буенча 9 октябрьгә бу эш тәмамланган. Хәзер шәхси хуҗалыклардагы терлек саны электрон рәвештә генә исәпкә алына. Россия күләм гамәлгә куелган программаның уңай яклары күп ди мал табиблары. Төрле чирләрне булдырмый калу, профилактика үткәрү һәм малларның бер төбәктән икенчесенә күчешен контрольгә алу. Ә менә авылда терлек асрап көн күрүчеләр бу яңалыкны ничек кабул иткән? Әтнә районы Кышлау авылыннан безнең репортаж. Ике сарыктан башланды инде бу, уйнап кына алган идек, без аны алып карыйгал дип. Шуннан инде бәрәли башладылар. Күңел үсеп китте, менә шуны арттырырга ойладык. Шакировлар гаиләсе әнә шулай сарыкларны үрчетергә карар кыла. Янәшәдә генә көтүлеге дә җитәрлек. 6 ай дәвамында сарык малы иркендә йөри, чыгымы да аз дигәндәй, тик менә бәрәнли башлагач сарыкларга урын җитми башлый. Узак уйлап тормый гына менә шушы сарайны җиткереп куялар. Бу проектта менә кичкенә генә буласы, алай шап китмәде дә, менә шуннан инде бу 10 метр, менә инде хәзер 22 метр буйга бу. Шуңа инде менә маткаларны айрым мында жауып, тәкәләрен тагын айрым жауып, яркаларны айрым жауып, бәтиләре 3 айдан айыра торган итеп, шуңа күрә моны зур итеп эшләдек инде. Сөбән абый энесе Алмаз белән үзләренең пай җирләрен рәсмиләштереп фермер хуҗалыгында ачып җибәргән. Хөкүмәт гранты дип тә мавыкмаганнар. Сарык абзары үз проектлары белән төзелгән. Асрап караган кеше белә, сарык малы алдындагы пешәннең яртысын чәчеп бетерә. Шакировлар бу проблеманы да җайлыгына хәл иткән. Измин шител инде бу, нигә пешән туратырга? Шуны инде бу ярым туры инде пешәнне. Шуңа инде вак пешәнне сарык чәчмәс дип, менә монда шушы измин шителенә куйдык инде. Моны инде өстән пешәнлектән саласың, менә бу бүлмәгә тутырырга тиеш була инде үзем пешәнне. Бүген авылда яшәүчеләрнең күбесе мал асрауның файдасы бармысың дип кенә җибәрә. Асрамасаң юк билгеле. Рахилә Шакирова әйтмешли, исәпләп карарга гына кирәк иренмичә. Менә мисал белән генә әйтәм, 100 бройлер алдык бер айлыкны. Шул 100 бройлерның унысы инде үлде дип әйтик инде. Шуннан шул 90 бройлерның мин аның 40-ын саттым. Саттык инде без берлектә. Шуннан инде үзебезгә ашарга калган безнең бройлерлар үзебезнең файдага бушка калды. Ул безнең расходны, бөтен ашату расходын алган, сатып алган расходны каплады инде. Сыер хайваны да шулай инде. 2 сыер асрыйсың икән, бер сыерын синең 3 баш хайваның була икән, бер сыерын синең
калган шаваны ошата. Сарыкның файдасы юк диючеләргә дә җаваплары әзер Шакировларның. Авылда нинди генә эшкә тотынсаң да төбенә төшеп, хезмәтне булдыра алганча җайлаштырып эшләү кирәк шул. Сорау бик күп. Ул нигә Кырман вакытларында инде менә бала туа, аларга икешәр малай туса икәү кирәк инде. Кыз туса берәү дип алар килеп алып китәләр. Кырманга без инде өлгерә алмадык, сата алмадык инде ул вакытта. Безнең хәзмәтәкәләр бар. Сатканы саттык инде. Игътибар иттегез микән, мондагы һәрбер сарыкның колагына номер тагылган. Сыер һәм бузауларда да шулай. Бу Россиядәге һәр баш терлекне идентификацияләү программасы нәтиҗәсе. Безнең республикада бу эшне 9 октябрьгә тәмамлаганнар. Ветеринария белгечләре бу эшкә акчалата ярдәм иткән Татарстанга аның рәисе Рөстәм Миңнехановка рәхмәтле. Безнең инде Татарстан Республикасы буенча 196 мең сыер башланарны биркалар теркәлеп интернетка керттек. Шәхси хуҗалыкларда 133 меңдән күбрәк сарыклар, 8 меңгә якын атлар, 4,5 меңдән күбрәк дуңгызларга һәрберсенә электрон бирка теркәлде и простой бирка теркәлде. Моңарча авыл кешесе асраган мал-туар саны авыл җирлекләрендәге хуҗалык кенәгәләрендә теркәлеп барды. Хәзер аларда бу өлкәдә эш бераз җиңеләйде һәм контроль көчәйде дигән фикердә. Biz инде көтәбез дип әйтергә кирәк. Хуҗалык кенәгәләре яңа формада булачак дип бу әйберләрдән соң инде, бу чаралардан соң һәм бу әлбәттә безнең дә эшне җайлаштыра, уңайлаштыра. Бүген авылларда мал саны кимү күзәтелсә, кышлау җирлегендә киресенчә диләр. Менә безнең плюс белән бара сыер, гомумән крыс плюс белән. Һәм шулар арасында мин менә бер көнне генә карап утырдым. Туры савым сыерлары. Нитәбез бит инде беренче урында теге карыйбыз инде. Плюс белән. 7 генә булса да плюс белән. Зур түгел. Киму юк. Киму аз генә сарыкта бар. Терлекләрне идентификацияләү мәсьәләсендә төрле фикерләр ишетергә туры килде. Беренчедән, аның асылына төшенү кирәктер. Бу безгә әйбәт, чөнки без тагын да сарыкны үрчетергә җыенабыз инде. Каядыр барып, хәзер менә безгә инде Марый якын, Марыйдан алып кайткан чиракта да без инде ышаныч белән алып кайта торган булабыз. Бу инде Россия күләмендәге эш булгачыннан бездә генә республикада гына булмагач, без инде кая гына барсак та, хәзер бу алып кайткан сарыкның малының инде таза сау булуына ышаныч белән эшлибез инде. Әйтик, яңа туган үгез бозауны теркәделәр ди. Авырмый гына үссә, аны ел ярымнан иткә чаласы бит. Аның идентификацион номерын тагын гамәлдән чыгарырга туры киләчәк. Әгәр дә инде авырту сәбәпле булса, анда уже вид справка белән эшләнелә бит инде, ул үзеннән үзе автомат рәвештә төшә, шуңа күрә аның уңайлыгы шунда. Җирлек 1 июльгә, 1 январьга хайван санын алып тора инде авыл җирлеге хезмәткәрләре. Бу бирка яңа гына кирде бит. Бирка күтәреп, Ишевницаның берәүдә ул җылда йөргәне юк, алай эшләмәсләр дип беләм инде бу интернет заманында. Сүз дә юк, һәрбер яңалык авырдан кабул ителә. Шуңа да аның максатын аңлап җиткерү мөһим. Бу эш быел белән генә тәмамланмый бит әле. Эш шуңа тукталмый инде, киләсе елларга инде хуҗалыкларга үзләренә алырга туры килә шушы биркаларны. Итеркә барырга кирәк була инде. Берсе 90 сумга комплект килеп чыга. Мәчет ишек алдына манарадан биек итеп, Кәрәзле элемтә компаниясы каланча утыртып куйды. Авыл кешеләреннән рөхсәт сорап торучы да булмады. Тукай районы Калмия авылы халкы менә шундый моңзарын язып юллаган безгә. Алайса мәчет ишек алдына каланча утыртырга кем рөхсәт биргән соң Шелтәрле элемтә операторына? Авыл халкы районның элеккеге мөхтәсибеннән шикләнә. Хәзер ничек тә шул каланчаны алдыртырга яки бүтән урынга күчертергә иде диләр. Имзалар җыеп төрле оешмаларга хатлар да юлланган. Бу хакта тулырак итеп киләсе видео язмада сөйләрбез. Уйгач кына бөтен кеше уже аптырап калдык. Мондый галәмәтне койда күргән бар. Мәчетнең ишек алдында мәчеткә терәп шушындый башка куялармыни. Кеше белән сөйләшмичә, кешедән нитмичә, киңәшмичә халык белән. Менә ул, мәчет ишек алдына утыртылган каланча. Шуның аркасында быел Калмия авылы халкының тынычлыгы югала. Авылда Кәрәзле элемтә дә, интернет та бар. Монысын берәүдә кирәксенми. Аның фундаментын карарга кирәк иде. Бу мәчет җире вообще тирәгендә менә бу якта гына тора урын, сазлык урын. Ә мәчет урынында тоже анда һәр вакытта, элек вакытта чокырлар иде. Шул анларны тигезләп шунда салган мәчет ул. Аның фундаментын баштан вышканың фундаментын тикшергә кирәк иде, күпмегә утыртырга була.
Eğer de birer hal bulsa, ulviski olsa, şul bizim meçidini yok ete digen söz. Dürüstten de bu kolanşa uramdan uzuşu gaz turbalarına bik yakın. Gümümen, yuridik yaktan koraganda da onu urnaştırgan vakitte şakti talepler bozulgan dip anlata halk menfaatlerini yaklavuşu advokat Albert Safin. Onun anlatmasını tercümesiz takdim etebez. Компания сотовой связи, в том числе МТС, обязаны были провести экспертизу проекта и экспертизу непосредственно самого оборудования сотовой связи. Эта экспертиза проведена не была. Кроме того, необходимо было соблюдать санитарную зону вокруг сотовой вышки в радиусе 30 метров. Данное требование также не было соблюдено. Кроме того, необходимо было обеспечить технический подъезд для обслуживания данной сотовой вышки. Отдельно должен быть был въезд, но, как вы видите сами, данное требование соблюдено быть не могло. Кроме того, законодательство запрещает размещать сотовые вышки в непосредственной близи от общественных учреждений. Yarar, qolançanı urnaştırır aldından kimden bulsa da rüksat alı kerek beyt. Tuta qoba tilese qoya uturtып bulmay. Qalmiya oğlu meşeti, onun jir kişerligi kim qaramagında, kimge resmileştirilgen soň. Biz mena privatizirovat etip yürüdük meşitni. Şundan bütün dokumentler algaç, men aytam bu meşit hazır kim üstündasyň? Bizning bitinde muhtasip bar yer. Bir kim üstünde tuguldy. Mena bu başyny qoýganda da men ona bir şart etdim, mena awul sawitine da. Ul da meşit bizge qoramydy. İmamga mena toje menim üstde tugul, mena kerakmi, menega kerakmidan tugul. Menim üstde tugul, bir kim üstünde da tugul kakpa. Kakpa üzene ni Qalmiya oğlu halkı qolançanı aldırırga tilep qoylarga gana mürajaat etmegen. İmzalar jiyip xatlar yollagan. Qolançaga zor tezliktagi internet urnaştırılsa, onun ziyanı hakkında barısı da haberdar. Ziyan zor. 5 yıl boşu военный использование. Он zor ziyan. Радиоволновый изучение бит. Мында мене бүтүн ауылдан подпись жеп өзім жүрдім қошкені. Жидегіне кіші подпись алды, оларда үйде жоқ. Bütünüsü karşı gelip patlayıcı koydular. Meşitke yürüyüşçüler de onda kilgen sayın dualar okup Allah'ı Teala'dan qolançanı aldırıda yerdem sıragan. Her bir namazdan sonra ya Rabbim şu amtiyes başına yasan başka oranga köşe yerde bana bir deyip ahırları hayır bulsaydı deyip tezirek tamamen sayı deyip ne zor ne buldu bizge sizmeyde kaldık. Albert Safin aytuyunca bu iş barışında şoqti uyuşmalar bilen söyleşüler alıp barırga to'g'ri kele. To'qay rayonining boshqarma komiteti, Tatariston diniy nazorati hem MTS kompaniyasi. Sud yo'llarini topdi turgach, natijada MTS kompaniyasi bilan kelishuv tuzu nasib bo'la. Результатом которых явилось достижение соглашения, которое было оформлено в виде мирового соглашения между приходом, который я представлял, и компанией МТС. По условиям данного мирового соглашения компания МТС обязалась в срок до 25 октября 2023 года за свой счет, своими силами демонтировать оборудование сотовой связи, которое было установлено на территории мечети. Hazır mahalle halkının көңілі biraz tınışlangan kebek. 25 oktyabrga kadar meşit manarasından da büyük bulup oturgan qolançanın olanıውን küte olar. Ne için son kerezli elimta kompaniyaları mınday qolançalarını avul ortasına oturtırga tırışa. Bunun birer hikmeti vardır kulesin. Emine meşit işik aldına o kırtıp oturtkanların kurgenibizde, işitkenibizde bulmadı mınarçı. Ana oturtsunlar. Avul kırında orunlar var. Gitmemine avul buylap, asfalt buylap barasız. Asfalt öldü de yolun iki yağında da urun meneminnan. Qalmiya oğlu halkı bizge tağın 1000 zarın jetkirdi. Anası yaşayış çıganaga bolgan su haqında. İyul ayının 10'sundan mı 11'inden beri su bulmadı bizden jey günü kızıl vakitlarda bik nıq intektik. Bu vakitte indi ezrek su taşıp kişilerge işerge su buldu. Ya bizning indi kimning mashinasi var, kimning şəhərli yaşlar özləri şişmədən taşıdıq. Bizning avulda şişmə də yox. Bizning xədir su var. Nu avul suyunu eski skvajinadan 50 yıllık elektrik skvajinadan birələr. Biz onun indi su ikəni bilmiyoruz. İşergədə qorxabız. Biz işimiz indi ana. Zəngər çiləklər onda uca bizning oppak. Siment bilen qotqan. Ol izvis bilen qotqan. Menə su qoynatasın bit kubuklanıp menə şöyle qobarıp oppak bulup çığa. Yani su oğuzğanda da üstə otura.
Су сыйфатының мактанырлык булмавы хактыр, юкса аны шилек белән монда кадәр алып чыгып күрсәтмәсләр иде. Суның төсендә әллә ни үзгәреш күренмәсә дә, төбенә утырган ак матдәне сыңар күз белән дә шәйләп була. Шәйнекләр аппак булайнам дигәннән соң кулгаш кылып кулагыл аппак буламы. Әнә хәзер булганда инде. Утырмый диләр. Мишаларда тоже шулай. Калмия халкы торбадан килгән шушындый суга да вакытында түләп бара. Авыл кешесе аның сыйфатыннан гына түгел, бәясеннән дә разый түгел әле. Суга түләтә, без шәһәрдән дә кыйммәтрәк түлибез суга. Су монда авылда тора 49 сумда 89 тиен. Бер кубы. Ә шәһәрдә тора 26 сумда ничә тиен. Ничек моны күтәрмисез соң бердә, менә җыелышларда, халык җыеннарында? Бу бит Тукай районы буенча. Тукай районы буенча бит инде бу. Бүтән районнарда мондый галәмәт юк бит, мондый хак белән түләү. Безгә аңлатсыннар. Менә шушлай. Ишәргә ярыймы аны юкмы инде? Ну бит инде 21 гасырда яшибез. Булай булырга тиеш түгел бит инде. Авыл җирлеге башлыгы бердә аңлатканы юкмы? Юк, аңа әйтеп сораучылар бар, ул трубкасын да алмый хәзер. Без шалтыраткач телефонын алды авыл җирлеге башлыгы. Узган ел чиста су программасы белән авыл ичендәге су турбаларын алыштырганнар икән. Элеккегә су каланчасының суы югалгач, тагын 3-не казырга туры килә. Шуның өченчесе генә уңышлы чыкты ди авыл җирлеге башлыгы. Үзе дә шул турбалардан килгән суны куллана булып чыкты Раул әфәнде. Соң хәзер бит бүтән шәһәр по-моему белән чистартып суын чистартып ниләр куеп эшли, фильтрлар куеп эшли. Әгәр анда шикләнү бар икән, фильтр куйсыннар. Но показательләре әйткәнемчә яхшы. Калмия авылын су белән тәэмин итү Тукай районының Татарстан коммуналь челтәрләре җәмгыятенә йөкләнгән. Анда аңлатуларынча, суның сыйфатын тикшерткәннәр, борчылар урын юк дип белдерделәр. Санитарно-химические исследования буенча бөтен су в норме. Жесткость 5 миллиграмм на дециметр кубометр. Элекке скважина бар, анда су китте, ул нидән 150 метров глубиной, 150 метр глубиной. Су китте. Ул скважинада 2,5-3 кенә всего. Шуңа карамас, шуңа күрә, менә авыл халкы уже сизә. Извес күбрәк 2 тапкыр шәйнеккә утыра башлады. Элек алар шәйнеккә утырмыйлар иде почти. Шуңа күреп, менә хәзер шуның аркасында инде уже су начар дип әйтәләр алар. Норма не более 7 дигән, 7дән 60ка тиеш. Булардан 5 кенә. Безнең бөтен авылларда күбесендә 6-7 миллиграмм бар әле, жесткостьны күп. Ә менә су өчен түләүнең күләменә килгәндә 49 сумны кыйммәт бәя түгел, чыгымнар да шактый артты дип аңлаттылар. Аның бит 1000 литры 49 сумда җәтә. Ну 1 литры 5 тиен булсын инде бит. Менә саталар чистартылган суны, литрын 5 сумга саталар. Хәзерге көндә солярканың бәясе 1 литр 65 сум тора, 60-65 сум тора. Biz менә обслуживать итәбез. Совхоз Татарстаннан бuyurgan ягына хәл 40 километр барабыз, Тиренче тамакка хәл 40 километр. Техника җәри безнең парфлар була, насос алыштырабыз. Менә шуннан карагыз инде. Кыскасы, менә шундый вазгыять. Элек күмәк хуҗалыклар үз көчендә вакытта авыл кешесе су өчен түләүнең нәрсә икәнен дә белмәде. Хәзер су белән тәэмин итү район оешмаларына күчкәч бар нәрсә исәптә. Калмия халкына да суны хәзер тондырып кулланырга гына кала. Хәзер йөзем җимеше, ягъни виноград үстерү белән кызыксынучылар бихисап. Тик менә кайдадыр ялгышлык җибәрәбезме, әйбәт уңыш алып булмый дип язалар безгә. Бу культураны үстерү әллә ни авыр түгел дә кебек, әмма аны вакытында дөрес итеп тәрбияли белергә кирәк. Виноградны кышка ничек итеп әзерләргә, ниләр белән капларга, сездән килгән бу сорауларга җавап бирү өчен Әтнәдә яшәүче хәвәскәр бакчачы Ринат абый Галимҗановка мөрәҗәгать иттек. Бүген ул сезгә йөзем агачын кышка әзерләү һәм аны ничек итеп капларга кирәген гади генә аңлатып күрсәтеп бирер. Көзгә виноград ботаклары тармакланып 3 метрга кадәр үсә. Артык яшь ботакларны җәй дәвамында кисеп торырга кирәклеген бакчачылар белә инде. Тик йөзем агачын җәй буе тәртиптә тоту һәркемнең кулыннан килми шул. Киләсе елның уңышы виноградны ничек итеп кышка әзерләвеңә бәйле. Көздән үк аның ботакларын кыскартырга, артыкларын бөтенләй кисеп алырга киңәш итә Ринат Галимҗанов. Бу эшне язга калдырмагыз ди ул. Юкса киселгән ботаклар аша су чыгып үсенте һәлак булырга мөмкин. Бер төптән 4 кенә үсенте калдырырга кирәк. Русча әйткәндә рукава дип атала инде ул. Шул 4 бирене калдырып, менә бу побегын 7-8 бире генә калдырырга кирәк. Менә санап китсәк, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Икенче елга менә шушыны сузып салып, һәрбер бире сайын шушындый менә бу елга үскән шикелле
побег үсә. Һәрбер побег сайын 2-шәр бәрҗә виноград була. Шул очракта уңышлы күп алып була, эрерәк тә була, баллырак та була, үсеп җитә. Аны күп итеп калдырсак, үсентеләре менә байтып соры булып калмый, яшел булып, лазасы өлгермәй торган була. Күп еллар виноград үстереп уңышыннан куаныйм дисәң, запас ягъни алыштыру ботаклары да үстерә белергә кирәк ди тәҗрибәле бакчачы. Булар алыштыргысыз ботаклар дип атала. Буларга виноград бирдертмибез. Икенче елга алар менә шуннан үсеп, шушындай нак побеглар була. Буларына полный виноград бирәбез. Икенче елга бу виноград биреп бетергәч, шушыннан кисеп ыргытабыз да, шушыннан булган көчле үсентеләр икенче елга кышка кала торган була. Моны онытмаска кирәк. Таралып тормасын өчен кышка керәсе ботакларны җыеп бау белән бәйләп куйсаң яхшы. Салкыннар җиткәнче үсемлекләр кояш нурларын, яңгыр суларын сеңдереп, тагын да ныгыйлар, өлгерәләр ди Ринат абый. Кайчанрак каплап куярга соң? -2ләр, -4ләр була башлагач, капларга кирәк була. Полиэтилен бердә ярамый, полиэтилен аларны чиретеп бетерә. Кап-кара була да бетәләр. Һава сулый торган материал кирәк. Или агроволокналар. Менә шулай кертеп җибәрәбез без аны. Бу үзенчә әзрәк җылыны да саклый үсемлеккә. Һәм бу микроблар кертмәүдән дә саклый. Менә шулай каплап куябыз. Менә мондый узынрак булгач 2 капчык кулланабыз. Берсен менә моннан жарып җибәрәсен, кертеп җибәрәсен, икенчесен каплап эшен бетереп куябыз. Аны кайсы бер кеше ылыслар белән каплый. Күпме ылыс әрәм итә, үзенә мәшәкать. Бер нәрсә кирәкми, менә шулай итеп, әз генә кысып куябыз да, мөмкин булса, салам баулары белән менә шулай итеп бәйләп куйсак та була. Өстенә җылырак әйберләр каплыйсы юкмы? Булай гына өшемәсме? Күпләрегездә әнә шундый сораулар да тугандыр. Минем инде 15 еллап менә шул ук вариантны кулланып, бер кайчан менә бу елны 46 градус булды, алдагы кышны. Бер төптә өшемәде, нитмәде, менә шулай итеп калдылар. Бөтенесе бик яхшы уңыш бирделәр. Бу елны менә шундый эре-эре виноградлар булды. Ринат Галимҗанов виноградларын инде ашыйсын ашап, сатасын сатып бетергән. Күршеләре виноград һаман өлгерми әле дип борчылалар икән. Йөзем җимешен тизрәк өлгертү өчен Ринат абый үзе сулларын куллана. Яз көне бөреләреннән кузгалып китү белән, инде аңа кырау төшмәслек итеп, 10-15 көнлек итеп, мин монда поликарбонат кулланам инде. Булай итеп кенә әйләнеп куя торган. Алар шунда үсәләр, почти чәчәк ата башлыйлар. Шуннан кырау төшмәй башлагач кына теге поликарбонатларын җыеп лапаска кертеп куям. Инде кешенеке әле кузгалып, ниткәнче, инде булар виноград төшә башлый. Су сибү мәсьәләсен дә бакчачы үзенчә хәл иткән. Өстән генә сибеп тамырына кадәр үтте микән дип борчылмый да ул. Бер төпкә кимендә 5 чиләк су. Мөмкинчелек булса 10 чиләк су кирәк. Менә әле мин казып күрсәттем. Инде бүген 2нче көн яңгыр ява. Кып-кыры инде ул. Без уйлыйбыз инде бик күп яңгыр яуды дип. Аңа ул гына яңгыр җитми, бер төпкә 10 чиләк су сибеп булса, ул кышны яхшы чыга инде. Кибетләрдә сатыла бу. Теге канализация торбалары инде булар. Шуның 50 сантиметрлысын алырга кирәк. Һәм менә шундый заглушкасы сатыланы, заглушкасын алырга кирәк. Мин инде буларны әнә күрәсез анда инде бөтенесен влагаль заряд куйны җиткердем инде. Моның белән сипкәндә сразу тамырга гына керә. Моның белән ышанып торасың инде. Дым җитә дип. Ана җәйкене дә бик уңайлы ашламаларны шуннан гына сибәсендә. Менә управляйтәсең инде виноград белән. Обычно гына менә сибеп чыксаң, ул 21 көннән генә файдасы була. Бу чиракта инде 2-3 көннән үсемлекне сразу күрәсең, уже файдасы бар. Ашламаны да шул тамырга гына сразу җибәрәсең. Тыңлап торганда, чыннан да виноград үстерү бик җиңел кебек кенә. Әмма барлык эшләрне дә вакытында һәм җиренә җиткереп эшләсәң генә, виноград мул уңыш бирә. Шуны онытмасын иде бакчачылар. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга рус телендә тәкъдим итәрбез. Үзегезне кызыксындырган сорауларыгызны экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша юллый аласыз. Исән сау булыгыз.